MTV. Hayırlı сәгатьтә, дуслар! Татмус ТВ каналында татар эстрадасының бар яңалыкларын үзенә туплаган шоу-біз тапшыруы. Гадәттәгечә аларны сезгә мин, Рената Тый җиткерермен. Бездән аерылмагыз. Шоу-безне башлыйк. Сабантуйлар сезоны дәвам итә. Җырчылар бер авылдан икенчесенә, төрле район шәһәрләргә барып, тамашачылар өчен бәйрәм уздыралар. Алай гына да түгел, кемдер Рамил Шарапов кебек уеннарда катнашып, тамашачы белән көч тә сынаша әле. Гомумән әйткәндә, җырчылар бәйрәм дә итәләр, халык өчен онытылмаслык сабантуй оештырып та кайталар. Ә менә Гүзәл Уразова өчен бер сабантуй аеруча истә калачак. Бер бәйрәмнәрдә чыгыш ясаганда, аның туфлие сәхнәдәге такта арасына кысылып калган. Ярый әле салынып калды. Салынмый торган булса, кыен булыр иде. Сәхнәдән шулай егылып төшкән дә бар, дип сөйләде Гүзәл. Бу вакыйганы җырчының фан группасында язып чыктылар. Күпләр пост астында фикерләрен дә калдырды. Сәхнәне чүплеккә, иң мөһиме Гүзәл исән булсын. Председательдән тагын 10 туфли дип язган укучылар да бар. Ә бер комментатор барысын да уздырып, авырлы көйе биек үкчә киеп чыкмаса инде дип язган. Бәлки Гүзәл Уразова бу фотода гына йөкле кебек күренгәндер. Ә бәлки дөрестән дә Хакимовлар бәби көтәдер. Анысын тиздән белербез. Бу теманы йомгаклап, барыгызга да күңелле сабантуйлар телим. Рамил Аймединов тагын чит илгә ялга киткән. Бу юлы җырчы Франциянең төрле шәһәрләре буенча сәяхәт итә. Андагы матурлыкка сокланып, социаль челтәренә берсеннән-берсе матур фото, видеолар урнаштырып тора. Татарстанның атказанган артисты Эльмира Калимуллина да Рамилдән калышмый. Җылы яклардан, океан ярыннан кояшлы фотолары белән бүлешә. Ләкин ни кызганыч, җырчы кайда ял икәнен белдертми. Килеп җитәрбез дип куркадыр мөгаен. Шуңа да карамастан, матур фотолары, кызыклы видеолары өчен рәхмәт әйтәбез. Автор башкаручы Айдар Тимирбаев TMTV Production коллективы белән «Син кайларда җаным» композициясенә клип төшергән. Клипны авторның туган ягы Саба районында төшергәннәр. Алай гына да түгел, әлеге съемкаларда Айдар әфәнденең гаиләсе дә катнашкан. Уллары Азат белән Булат һәм автор башкаручының тормыш иптәше Гөлнара. Сюжеты бик кызыклы, калганын сөйләп тормыйм диде ул. Без исә клипның премьерасын түземсезлек белән көтәбез. Танылган автор башкаручы татар эстрадасының күп кенә хитларын иҗат иткән Хамид Кәримов тамашачылар өчен үз башкаруында яңа җырын «Адаштык бугай» дип исемләнгән композициясын тәкъдим итте. Әлеге җырның клипы да Татмус ТВ телеканалының яңа клип рубрикасында күрсәтелде. Ә хәзер аны янәдән исегезгә төшереп, бер үзеген карап үтик.
Байбулатның кызыклы репортажларын дәвам итәбез. Бүген ул автор башкаручы Чәчкәне үзенең четерекле сораулары белән йөдәтер. Сәлам дуслар, тәрәз артында җәй инде кояшлы матур көннәр белән файдаланып калырга кирәк. Шуңа күрә без бүген килдек Кырлай ял итү паркына. Дуслар, монда шундый күңелле, монда шундый шәп мөхит хөкем сөрә. Кыскасы инде шоу-биз командасы үзенең сәяхәтен башлап җибәрә. Дуслар, бүгенге чыгарылышыбызның төп патшабикәсе, ул да булса татар җырчылары арасында бердән-бер гитарист, хатын-кыз ролен башкарган Чәчкә. Чәчкә, сәлам, ничек хәлләр? Сәлам, Байбулат, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Әйт әле, синең менә монда шушы ял итү паркына килгәнең бармы? Соң актык тапкыр качан килдең? Без монда ерак тормыйбыз. Муланур Вахитов урамында гына торабыз. Шуңа күрә баланы атна сайын алып киләбез, еш булабыз монда. Ишимесең, үзегезгә дә веснага да ашаган ишеме монда? Әлбәттә, шу инде Кырлай дип кенә тора хәзер. Алайса без дә менә Кырлай дип кенә торабыз һәм инде Кырлай буенча сәяхәтебезне башлыйбыз. Безнең беләме син? Сез безнең белән, без сезнең белән. Киттек без в далекое плавание Чәчкә белән. Уңышлар Чәчкә. Уңышлар сиңа да, Байбулат. Ура! Гади генә шикелле, но барбер күңелләрне болгаттыра икән бу. Шулаймы Чәчкә? Карап торуга гади генә кебек, барыбер теге күңелне бераз булгаттай бит. Ярар, киттек әйдә. Без менә комната страхка керергә булдык әле, Аллага тапшырып. Капкалар ачыла. Без киттек. Монда эссе. Бик эссе. Курыктылар дип уйламагыз, дуслар. Без батырлар. Дуслар, менә шәтрәп ял итеп алгач инде хәзер без рәхәтләнеп, шушы скамейга утырып, бераз гына аралашып алырга булдык. Я инде Чәчкә сөйләп җибәр, ничек синең хәлләрең, соңгы араларда ниләр? Майтарып йөрисең? Хәлләрем яхшы, Аллага шөкер. Соңгы араларда нәрсә инде менә матур итеп гөрләп безнең сабан туйлары узып китте инде. Без инде аны елда көтеп алабыз, чөнки ул безнең бик күп эш сезоны беренчедән, икенчедән инде милли бәйрәмебез шулай бит. Янәдән шул авылларга, районнарга кайтып, рәхәтләнеп җырлап, халык белән бергә җырлап, яланаяк биеп, уеннарда катнашып, балачакка әйләнеп кайткан кебек булдым. Һәм алга таба көч җыеп, алга таба эшләргә планнар. Менә Сабанты дидең, син Сабантыйда кызың Весна белән бергә бардыңмы, яки инде аны бер кешегә калдырып тордыңмы? Мин башта бик алып барасым килгән иде, уеннарда катнаштырам дип. Ну, әлегә кечкенә, диге мишат итеп йөрер дип кенә уйладым да, шуңа күрә калдырып тордым. Подружкама зур рәхмәт карап торган өчен. Менә моңа хәтләрдә Сабантыйларны алып чыкканың юк идеме аны? Моңа кадәр юк. Теге әзмәз бәйрәмнәрдә бераз гына концертларга йөрткәләгән булды. Теге кичкенә бала әлегә аңламый, йөгереп йөри, җылый, ашатырга кирәк, йоклатырга кирәк вакытында, шуңа күрә әлегә кичкенәрәк дип уйлыйм, иртәрәк әле. Менә Чәчкә синнән күптән сорамакчы булып йөрмәй бит. Тамашачы да кызыга әлеге сорауга, кызыксына әлеге сорау белән элегрәк бит инде син индидер теге кискен җырлар җырлыйдың, бит менә аның теге кабахат дигән җырлар. Инде хәзер бераз гына йомшарды. Менә бу нәрсә белән бәйле? Сөйләп җибәр әле. Бу нәрсә белән бәйле булды? Шуннан да мин яни булгач үзгәрдем мин. Менә йөкле чагында машинада йөргәндә мин бик курка идем. Зур тизлекме ул, кичкенә тизлекме ул? Мин инде шул хәтле кайдыр барып бәрелермен кебек бул теге саклану инстинкты булгандыр дип уйлыйм инде. Мин әйтәм, ярар, бала тапкач бетәр әле, үтәр әле дип уйлыйдым инде. Үтмәде. Хәзер дә куркам, менә бүген йөрдек Кырлай паркында, анда да теге куркып кына инде. Дөресен генә әйткәндә, хәзер дә мин шул хәтлек теге ничектер йомшардым. Җырларым да шуңа шулайдыр инде. Теге балага булган мәхәббәт үзгәртәдер хатын-кызны дип уйлыйм. Җырларны да шундыйны җырлыйсы килә хәзер. Тормыш турында, бала турында, йөрәк, безнең күңел турындарак. Шуңа күрә алдагы тагын шундыйрак җырларым булыр әле. Безнең халкыбыз мине аңлар дип уйлыйм, тамашачыларыбыз.
аңлыйбыз һәм көтәбез әлеге җырларны. Шәшкә, без сине бит инде беләбез, шулай бит. Кызыңны да хәзер инде беләбез. Бик күп тапшыруларда бергә йөрисез. Менә безнең бардыр шундый тамашачыларыбыз, синең тормыш иптәшең белмәүчеләр. Аны менә күпләр белә, ләкин шулай таныштырып үт әле. Кем ул, ниләр белән шөгыльләнә ул? Минем тормыш иптәшем Ирек Гибадуллин, ул инде Менә Ирек Гибадуллин дигәч инде күпләр шундук танып алганнардыр. аны таныйлар. Ул теге үзе әйтә инде, мин шәһәр буенча йөргәндә кибетләргә керсәм, әнә Шәшкәнең ире дип әйтәләр ди. Ул аңа әлбәттә ошамый. Мин аңа әйтәм, нәрсә эшлик инде? Мин теге Шәшкә буларак алданрак халыкка танылгач, берничә тип булмый. Мин с удовольствием дип әйтәм, булырым Ирек Гибадуллинның хатыны дисәләр, мин инде горурланып торырым, чөнки хатын кыз ул Иратның җилкәсе артында булырга тиеш дип уйлыйм. Һәм ул инде минем күбрәк алып баручы, мәҗлесләрне алып баручы буларак, һәм инде безнең студиябыз бар, кичкенә ул анда директор булып, инде бүтән әйберне оештырып йөри. Һәм гаиләбезнең башлыгы кызымның әтисе. Менә нәрсәдән чыгып сорыйм, көнләшкәнең бармы башкаларга Ирекне? Башка хатын-кызларга дип әйтик инде. Минем бар, күрсәтмәскә тырышам. Ул да шулайдыр дип уйлыйм. Бер тапкырда көнләшеп миңа начар сүз әйткәне юк, белгерткәне юк. Бәлки көнләшмидер, әйтә алмыйм. Шәшкә, менә сине бит инде безнең халкыбыз җырчы буларак беләме? Шулай ук автор башкаручы да әле. Шуның кайбер өлеше сине гитарист буларак та таный башлады. Менә бар тик Instagram аккаунтың язучылар гына сине баянчы буларак та белде. Менә синең тагын ниндирәк сәләтләрең бар, әйт әле. Вакытыңны жәлләмичә утырсаң, уйнап инде любой инструментта уйнарга өйрәнергә мөмкин. Мин инде тагын бераз курайда уйный алам, бераз фортепианода, бераз домбрада уйный алам. Аларны инде мин теге, ничек дип әйтим, булай теге өстен генә. Инде баянда мин балачактан уйныйм, аны инде теге элек бит инде Instagram юк, кешегә күрсәтеп утырмыйсың. Хәзер инде без инде бүтән мөмкинлекләребезне күрсәтергә тырышабыз. Әле хәтеремдә 2нче класста укыганда мәктәптә концерт куйдык. Шунда алмагачларын җырын чыгып уйнап, баян өстеннән башым шулай гына чыгып тора иде. Мин беренче урынны алган идем мәктәп буенча. Менә шул. Менә син бит инде шулай автор башкаручы, әйбәт, көйләр язасың, җырлар язасың. Менә ул җырлар кайсы уен коралыннан чыга? Менә үзең әйтмешлек курайданмы, фортепианоданмы, гитараданмы, баяннанмы? Ул төрлечә, аны аңлатып булмый. Менә ул күңелгә килә башлый да, башка берәр көй бит. Ул яки гитарага туры килә торган була, яки баянга туры килә торган, яки фортепианога. Инде аны шул аккордларын башта мин теге аккордка салам, анарысына кирнеп көйен теге яза башлыйм инде, көйен бүтән җырга ошамасын. Менә бу җире менә шулайрак булса, яхшырак булыр халыкка кабул итәргә дип, менә бу сүзен шундый сүзгә үзгәртсәң, яхшырак, җиңелрәк кабул итәргә булыр кебек, или мәгънәсе тирәнрәк булыр кебек дип, инде җыр өстендә барыбер эшлибез. Менә бүгенге көндә дә әле монда килгәндә башыма бер көй туды. Менә үзеңнең көйләреңне син үзең генә җырлыйсыңмы, яки башка җырчылар да синең җырларыңны җырлыйлармы? Мин әлегә үзем генә җырлыйм. Мин теге көндә көй язып утырам, мин композитор дип атамыйм үземне. Просто теге башыма җыр килсә, мин аны үземә күңелемә ничек якын, ничек теге яхшырак дип саныйм, үзем җырлыйм. Булай сораучылар бар. Әлегә язганым юк, но бәлки язырмын. Менә ничәләп көең бар якынча? Якынча түгел инде, ничәләп җырларың бар синең? Алай санаган юк, бер 50-60 җыр бар инде. Алайса, Шәшкә бенефис ясап була инде 12 концерт залында. Ясасам кайчанда булса чакырырмын сине дә. Җә, килештек. Шәшкә менә әйткәнең бит индеме, Ирекне урамда танып, бу бит Шәшкәнең ире дип исәнләшәләр дип тегене таныйлар дип индеме? Менә сине шулай таныганнар бармы урамда? Синең белән исәнләшеп, исәнмез дип фотоларга төшеп, бу бит Шәшкә дип танып алганнар бармы? Менә Байбулат минем псевдоним шундый, гел теге ш хәрефе булгачтын. Берәрсе теге таныса, мин узып китәм дә артымда ш дигән теге ш хәрефен ишетәм. Бу инде теге таныдылар дигән сүз. Кайбер кеше килеп исәнләшә, кайберсе инде читенсенеп кенә узып китә инде. Кайбер тамашачылар кибеттә йөрсәң, бер үк рәтне берничә тапкыр урап карап китүчеләр дә бар.
Мин инде сөенәм, шуңа күрә тамашачылар уялмагыз, килеп исәнләшеп, селфи ясап, рәхәтләнеп, аралашып алсак та була. Әле кайберәүләрен шөттереп күз астыннан гына шөттереп каш астыннан гына карап китәләрдер инде теге бу бит үзе шулмы юкмы дип теге танучылар инде. Менә тагын сорыйсы килә сезнең бу җәй аена планнарыгыз нинди гомумән алганда? Берәр кая ял итәргә барыргамы, шушында Казанда гына калыргамы? Планнар эшләргә бай булат. Бу сентябрьдә Алла бирсә кызымны садикка бирәм. Алла бирсә туйларыбыз бар, Аллага шөкер. Җәй көне эшлибез һәм яңа сезонга әзерлек бара. Сентябрь, октябрьдан бәрәңгеләрне алгачтын концертлар белән чыгып китәм Алла бирсә. Шуңа күрә тамашачылар мин сезне бик яратам, сагындым, яңа җырларым күп. Гитарамны да алам, баянымны да алам Алла бирсә. Корайны да алам. Юк, корайны алмыйм, ансына вакытым җитми. Корайчылар уйнасын ансын. Менә шуны сорамакчы идем, сезон башлана дигән җиме, сезнең концерт графикларыгыз әзерме инде яки юкмы әле? Хәзер менә эшләнү стадиясында бара. Без инде быел Татарстанга да, Башкортстанга да чыгарга җыенабыз. Шуңа күрә тамашачылар сезне көтеп калабыз. Программа әзерме әле? Программа өстендә эшлибез, менә тагын берничә җыр яздырасы бар, үзем һәм тормыш иптәшем белән дә берлектә. Димәк, сез бергәләшеп чыгып китәсез гастрольгәме? Без гел бергә, просто минем ирем ул теге бөтен эшне эшләп йөри торган, күренми торганрак кеше. Быел инде күренер дип ышандырам. Менә шулай ук менә тагын бер генә сорау сорыйм инде, әлеге тема буенча Казанда буламы концерт? Иң мөһиме шунысын әйт. Казанда инде сиремне ачам, 1 март көнне көтеп калам дуслар, филармония концертлар залында әзерләнәбез. Быел чөнки минем 2нче елга 15 ел була. Сәхнәгә, профессиональ сәхнәгә аяк басканыма. Шуңа күрә бу минем өчен зур юбилей, зур концерт булачак һәм зур бәйрәм, зур ниндидер бер нәтиҗә дип уйлыйм инде мин. Менә серләрне ача башладылар, юкка гына безнең девиз шундый түгел бит. Без йолдызлар турында барысын да беләбез дигән. Шулай ук шәшкәсен бит әле үзеңнең тамашачыларны клиплар белән сөендергән кебегрәк тә таныласың. Менә ничәләп клипың бар синең якынча? Минем бүгенге көндә 5 клипым бар. Һәм менә 6нчысын төшерергә җыенып йөрибез. Әлегә нинди җырга икән әйтмим. Без Бөтен әйберне белеп бетермибез икән әле без. Әйе, бу әлегә сер булып калсын, нинди җырга икән дә сер булып калсын. Якын киләчәктә Алла бирсә күрерсез. Менә актык клипың синең, ялгышмасам, нигә җырына, шулаймы? Әйе, соңгы булган клип нигә дигән җырга, бу инде теге Карганмыйм язмышка җырына төшергән клипның дәвамы булып торды инде. Ул безнең 2 сериялы клип сыман булды инде. 3нче сериясын төшерәм дигән идем, ансы соңрак булыр инде. Ләкин шулай да була, бит. Була Алла бирсә. Шешкә хәзер инде үзеңнең тамашачыларыңа, фанатларыңа, менә безнең телевизор караучыларыбызга үзеңнең рәхмәт сүзеңне, үзеңнең җылы сүзләреңне җиткерсәң була, әйдә, рәхим ит. Хөрмәтле тамашачылар, мин сезне барыгызны да бик яратам. Чөнки мин менә 2005 елда Казанга килеп, үземнең иҗат юлымны менә шулай җирдән алып әкрен генә башлаган кеше. Һәм бүгенге көндә сезнең кебек тамашачылар булганга мин бик бәхетле дип саныйм үземне. Менә 15 ел буена минем белән булганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Һәм алдагы көннәрдә дә бергә булыйк, барыгызга да исәнлек, саулык телим, гаиләләрегезгә иминлек телим. Чөнки барыбыз да шушы җирдә яшибез, шушы җирдә атлап йөрибез, шул суны эчәбез. Барыбыз да гади кешеләр. Мин сезне алдагы концертларда көтеп калам, бергә булыйк, бердәм булыйк. Без татарлар бердәм булырга тиеш. Сабан туйлар мөбарәк, өстәләребез түгәрәк булсын. Нәкъ әлеге изге теләкләрдә күтәренке рухта бүгенге репортажыбызны тәмам итәбез. Шәшкә бик зур рәхмәт килгәнеңә. Бик зур рәхмәт сезгә чакырганыгыз өчен. Сиңа алга таба да уңышлар телибез һәм инде сау булашабыз. Пока. Татар эстрадасы яңалыклары шуның белән тәмам. Сезгә аларны мин, Рената Тый җиткердем. Киләсе атнада шушы ук вакытта очрашырбыз. Соңга калмагыз. Пока.